Здравствуйте. Здравствуйте. Проходите. Вот подошел к нам. Харби хезмәткә алынган ир егетләргә гуманитар ярдәм җыю урыннары оештырылды. Алар Зәйдә биш урында һәр микрорайонда булдырылган. Изге күңелле ярдәм итәргә теләге булган һәркем әлеге пунктларга кирәк яраклар китерә ала. Для удобства граждан мы их разместили по микрорайонам. Это в 35-м квартале, в центральной части города, в поселке Мирном и в Старом Заинске, в новом городе еще. Гуманитар ярдәмне эш көннәрендә көндезге сәгать 3-тән кичке 7-гә кадәр, шимбә-якшәмбедә көндезге сәгать 1-дән 5-кә кадәр китерергә мөмкин. Һәр пунктта берничә кеше ярдәм чараларын кабул итеп алачак. Гуманитар ярдәм өчен кабул ителүче кирәк яраклар исемлеге булдырылган. Алар арасында беренчел кирәк булган медикаментлар, алмаш кием, салым, гигиена кирәк яраклары, сухой паёклар таләп ителә. Булдыра алганнар акчалата ярдәм итәргә мөмкин. Очень активна гражданская позиция у нашего населения, у субъектов малого и среднего предпринимательства. Они одни из первых отозвались со своим желанием помочь нашим жителям, мобилизованным и их семьям. Мобилизацияләнгән ир-егетләргә ярдәм турында сораулар булган очракта 3-31-00 телефон номеры буенча райондагы кайнар линиягә шалтыратып белешергә мөмкин.